Şevket Галиев, саумысыз барышларым. Исәнме, иркен кырларым. Саумысыз барышларым. Сез минем сабый чагымнан иң якын танышларым. Еракларда, чит-җирләрдә, ни хәтле торып та мин исләремнән чыгармадым. Сагындым, онытмадым. Агайлар килсә авылдан, сезне гелсезгә бардым. Игеннәр мишәк быел дип, хәлегезне белеп тордым. Сезнең өчен сусадым мин, яңгырлар яумаса да. Сызландым, эзелгән башак, тузанда аунаса да. Сөенәм мин бүген сезнең шаулап үскәнне күреп. Башыгыздан сыйпыйм шәбер, юлымнан читкә кереп. Ятсынмаган сызлабаса, куенга үреләсез. Сез миңа ничек кайтсам да яшәреп